Süyü ağaçı деп атала. Мәхәббәт турында, агач турында. Süyü агашы. Нормаль болса кул шабырсыз ярарма. Сіз ошатсагыз Рифатта ошатып жырлар. Кеттик. Бип карыйбызмы? Тормышта була төрлесе, яйылма яя сынай. Бирген ашы сынауларга түзәлерсең ме сынамай. Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Күңелемдә шәшәк аттың, хуш исләреңне сиптең. Аңламадым бер вакытны, син мине ташлап киттең. Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Ничек нормальмы? Ой, рәхмәт. Алмаз. Айдар. Һәм Казан. Бер тәлгәштә ике шия, кызарып пешәр микән? Синең белән кайчан иркәм, бергә буларбыз микән? Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Башкортстан кунаклары Алмаз һәм Айдар Юнусовлар.